гитарачы номинацияларында җиңүче, Чабаксар шәһәрендә узган Урман моңы татар эстрада бәйгесе лауреаты, махсус курчаклар программасы авторы, фото, кинога төшерү остасы, Карабаш бистәсенә багышланган кинофильмнары интернетта уңышлы казанды. Карабаш бистәсенең 60 еллыгына багышланган фотоконкурс җиңүчесе. Сәхнәбез түренә Чиләбе каласыннан килгән кунагыбызны көчле алкышлар астында чакырып әле. Хочу вас поздравить с таким шикарным залом. Я желаю, чтобы этот зал всегда был наполнен благодарными зрителями, и сцена всегда была наполнена интересными, новыми, талантливыми артистами.